Üzükte aşıktım. Neçegedir aşıktı. Nakmağanam buldun. Rahmet kartım. Ukmara rayonunda yazışı, rejissör, yoqtaşыбыз Захит Мәхмүди белән хушлашу булды. Аны соңгы елга озатырга Татарстанның барлык шәһәр районнарында иҗат итүче хезмәттәшләре җыелды. Ләбиб Лерон Захит ага белән 40 елга якын дус булганнар. Фантастик өлкәсендә булсын, юмористик өлкәсендә булсын, аның язганнары бар, онытылмаячак, ул безнең югары кимәлдә язылган әсәрләр аны. Язучының үлүе бөтен кеше өчен көтелмәгән хәл булды. Гаиләсе әле дә ышана алмый. Кызы Зөһрә әти якын дустым, таянычым иде ди. Таких как он, только единицы. Он настоящая легенда. Туганнары аны бик актив кеше иде. 1 минутта тик торганны яратмады. Үзе дә гел хезмәттә иде дип искә алдылар. Менә кызгын табага борчакны салгач, борчак күпме сикерә. Ул койда ни хәтле куйыламы, куйылмыймы? Захит Мәхмүди янындагы кешеләр менә шул табадагы борчак шикелле. Аның инде калганы калды, калмаганы куйылып төште. Менә шул табадагы борчакның берсе мин Рәшидә апагыз 41 ел буе Захит абыегыз белән яшәдем. Захит Мәхмүди әдәби иҗатта каләмен район газетасында сыный башлый. Халык арасында бигрәк тә соңгы елларда ул үзенең үзенчәлекле повесть хикәяләре белән билгеле булды. Әше балан, ак болыт, тамук чәчәге кебек әсәрләре укучылар арасында зур мәхәббәт яулый. Ул бу тормышны энергично яшисе килеп яшәде. Захит тыныч ят. Захит Мәхмүди үзе үлгәннән соң зур байлык калдыра. Үзенең акчаларына ул ишек алдында типография төзи. Әлеге йорт 2 өлештән тора. Беренчесендә аның склад булса, икенчесендә чын тормыш кайный. Монда станоклар куелган, гәҗит җыю процессы бара. Мәсәлән, әлеге Себерке гәҗите Захит Мәхмүди җитәкләгән соңгы гәҗит. Әлеге типографиядә укучылар яратып өлгергән берничә гәҗит нәшер ителә. Захит Мәхмүди үлгәннән соң да редакциядә эш туктатылмаячак. Безнең династия ул безнең балаларыбыз әтиләреннән балаларына калды. Балалар ул эшне лаеклы дәвам итәрләр дип уйлыйм. Типографиядан тыш Захит Мәхмүди хайваннар үрчетү эшен бик яраткан. Бакчаларында урнашкан дия фермасын алар 7 ел элек барлыкка китергәннәр. Хәзерге көндә 2 дия, 4 ишәк һәм берничә сарык асрыйлар. Әслим Мөхәммәдҗанова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.